сәлеметсез. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Уже, может быть, даже делать какие-то большие самостоятельные проекты здесь. Әлмәттә Россиянең беренче анимация цехы эшли башлады. Все, что было пройдено, это было не зря. Нефтчеләр сәләтле балаларга бүләк ясый. Бик зур рәхмәт, иң беренче менә азнакайдан башлагансыз. Әсхар Шакиров яңа китабын тәкъдим итте. Әлмәттә Тимур Бикмамбетов белән берлектә анимация цехын булдырдылар. Илебездәге беренче анимация цехы проекты Татнефть компаниясе ярдәме белән старт алды. Максаты актерларны өчдө аниматорларга квалификацияләү. 30 кеше яңа һөнәрне үзләштерә башлады да инде. Арада иң яхшыларын халыкара проектта катнашу көтә. Анимация цехы Россиядагы беренче булып нәкъ менә бездә ачылуына әлмәтләр, нефтчеләребез ярдәме белән моңа кадәр үк тә булдырган шартларга рәхмәтле. Благодаря тому, что компания Татнефть пару лет назад построила. Татнефть компаниясе берничә ел элек анимация мәктәбен төзи. Биредә катнашучыларга укырга, эшләргә барлык кирәк нәрсә дә бар. Все участники проекта полноценно и учиться, и в дальнейшем потом и работать. Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин сүзләренчә, әлеге проектта сәләтле актерлардан профессиональ аниматорлар ясаячаклар. Бүгенге көндә кирәкле юнәлешләр башка шәһәрләргә күчүне таләп итми, һәм проектта катнашучылар Әлмәттә яшәп масштаблы халыкара проектларда катнаша ала. И создаем рабочие места новые в Альметьевске. И при этом мы Әлмәттә яңа эш урыннары булдырабыз. Шул ук вакытта без калабызда яңа креатив мөхит тә формалаштырабыз. Бәлки киләчәктә алар мөстәкыйль зур проектларда монда ясарлар. позволять уже, может быть, даже делать какие-то большие самостоятельные проекты здесь. Анимация цехына керер алдына студентлар тест уза. Теләк белдергән 90 кеше театр һәм анимация буенча 2 бирем үти. Араларыннан 30-ы гына сайлап алына. Уникаль проектта атнасына 30 сәгать уку каралган. Барлык анимацион студияләрдә куллана торган 3D анимация өчен төп Autodesk Maya программасында программалаштырырга өйрәнәчәк кешеләр арасында Диана Кривошеина да бар. Моңа кадәр ул 4 ел һәр даим сәхнәдә чыгыш ясый һәм үзенең сәләтен яңа юнәлештә сынап карарга була. Появилась возможность пустить свое Үземне яңа юнәлештә сынап карарга мөмкинлек чыкты һәм форсаттан файдаланырга булдым. Өстәвенә безнең бер педагог мультфильмнар яратмыйм ди. Мин киресенчә яратам. педагогов, как он сказал, он не любит мультики, то я их просто обожаю. Цех анимация проекты студентлары бушлай укыячак. Өстәвенә алар 20 мең тирәсе стипендияда алачак. Уку 4 ай дәвам итәчәк, а практика 2 тапкыр күбрәк вакыт таләп итәчәк. Бүген 30 студент булса, финалга 12 генә барып җитәчәк. Курс азагына иң яхшы 8 генә калачак. В первую очередь это проект Хаджа, который, то есть, Практик кулланылыш хуҗа проекты. Шуңа дип анимация цеха ачылды да, аның төп бурычы Хуҗа Насретдин анимацион фильмы һәм сериалы ясыйлардай белгечләр үстерү. анимационный фильм и сериал Хаджа Насретдин. Республикада сәләтле балаларга һәм талантлы яшьләргә комплекслы ярдәм күрсәтелә. Татнефть компаниясе тарафыннан булдырылган махсус программа инде 4 ел тормышка ашыла. Ул интеллектуаль сәләтле укучыларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Аның кысаларында 20нче мәктәптә чыгарылыш сыйныф укучысына бүләк тапшырылды. Тулырак киләсе сюжетта. Талантлы укучыларга республиканың алдынгы компаниялары зур ярдәм күрсәтә. Шулай Татнефть компаниясе сәләтле балалар хәйрия фонды оештырды. Ул төрле олимпиадалар, фәнни иҗади һәм инженер-техник конкурслар һәм башка ярышлар оештыра. Югары нәтиҗәләргә ирешүдә сәләтле укучыларны һәм аларның остазларын матди яктан кызыксындыра. Укучыларның интеллектуаль потенциалын үстерергә юнәлтелгән программаларны һәм чараларны финанслый. Хәйрия фонды ярдәме белән Татарстан укучылары бөтен Россия фәнни-гамәли конференцияларда актив катнашалар. Надо сказать, что вот в этом году у нас довольно-таки богатый урожай на выпускников и не только выпускников. Шунысын да әйтергә кирәк, быел олимпиадаларның бөтен Россия этабында призлы урыннар һәм республика этапларында беренче урыннар алынган чыгарылыш сыйныф укучыларының уңышы бай. Бу 9 һәм 11 сыйныфны тәмамлаучы 11 укучы һәм аларның 49 остазы. Выпускников 11 и 9 классов и 49 их наставников. 9 июнь көнне 20 мәктәп базасында шундый сәләтле балаларның берсе Альсина Рәхмәтуллина һәм аның остазын бүләкләү тантанасы булды. Альсина инглиз теле буенча республикада беренче урынны яулаган. Ул бу фән аның белән беренче сыйныфтан ук тыгыз бәйләнгәнен әйтеп узды. Очень долго работала над своим произношением, над грамматикой, занималась на многочисленных курсах, и я очень рада, что наконец-то... Мин әйтелеш һәм грамматика өстендә бик озак эшләдем. Күп санлы курсларда шөгыльләндем. Ниһаять минем эшемнең аклануына мин бик шат. Һәм хәзер әти-әнием минем белән горурлана. Күрсәтелгән ярдәм өчен Татнефть фондына мин бик рәхмәтле. Бу минем өчен бик мөһим. Мин бу фондтан мөмкин кадәр күбрәк талантлы балалар ярдәм алыр дип өметләнәм. Чөнки синең хезмәтең өчен бүләк алу бик күпне тора. Миңа калса, булар барысы да юкка гына булмады. Вот кажется, что все, что было пройдено, это было не зря.
Олия Байрамалова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә шәһәре мәктәпләренең 8 чыгарылыш сыйныф укучысы бердәм дәүләт имтиханын 10 фәннән 100 баллга тапшырды. Аларның икесе 2 фәннән 200 балл җыйды. Булар 2нче лицейдан Азиза Абдуллаева һәм 5нче мәктәптән Маргарита Рыжикова. Тырыш кызлар белән безнең төшерү төркеме очрашты һәм кызларның киләчәккә булган планнарын белеп кайтты. Маргарита Рыжикова 5нче мәктәп йолдызы. Ул рус теле һәм химия буенча 100 балл җыйган. Хәзер укытучыларыннан мактау сүзләре һәм киләчәккә юллама киңәшләре ала. Укытучыларның шатлыгы йөзләрендә. Мондый вакыйга мәктәптә беренче тапкыр диялар. 100-бальник у нас в школе была девочка и по химии, и по русскому, но 200-бальница это первая наша ласточка. Ну, надеемся, не последняя. Но надо отметить, что то, что Рита сдаст так экзамен, в общем-то, наверное, не было неожиданностью ни для кого. Наверное, ни один учитель не скажет, что вот она, у нее пробел есть по какому-либо предмету. То есть она одинаково готова была на протяжении всех лет обучения ко всем урокам. Маргарита Рыжикова берничә югары уку йортына гариза биргән. Планнары зурдан. Фәнни юнәлешне сайлап, алгачы күп кенә ишекләрне ачарга мөмкинчелек бар дип булачак студент. Ул бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырырмын дип уйламаганда, өстәвенә 2 фәннән. Изначально заинтересовал предмет. Я поняла, что это область, в которой можно развиваться бесконечное количество времени. Это те люди, которые могут работать на любом предприятии в целом. Икенче лицейдан Азиза Абдуллаева шулай ук 2 фән буенча 100 балл җыйган. Шулай ук химия һәм рус теле буенча. Бу көндәлек хезмәт нәтиҗәсе ди укучы. Для меня мои результаты были полной неожиданностью, и для моих родителей тоже. Лично я занималась сама с учителем, с репетиторами. У меня были очень хорошие и учителя, и репетиторы. Какие я могу дать советы? Конечно же, нужно относиться к своему делу с желанием, понимать, что это нужно только для себя и не для кого-то, не нужно никому что-то доказывать, нужно понимать, что ты работаешь для себя, на свое будущее. И я, конечно же, подала заявление в разные вузы, но приоритетным для меня является КФУ. Тырышкан ташка кадак кагар ди халык мәкале. Кызларның хезмәте дә бушка калмаган. Август айында алар Татарстан Республикасы президенты белән очрашачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Азнакайда Рәсәйнең һәм Татарстан Республикасының халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Азнакайның почетлы гражданины Әсхәр Шакировның «Халкыбызның кадерле шәхесләре» китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Чарада муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, мәгариф мәдәният хезмәткәрләре, язучылар катнашты. Танылган артист Әсхәр Шакировны татар милләтендә белмәгән кеше юктыр. Ул башкарган рольләрне караган һәркем көчле хисләргә бирелә. Ә бүген ул үзе Азнакайда. Театр артисты гына түгел, ә бәлки китап авторы буларак катнаша ул бүгенге кичәдә. Әлбәттә, мин үз гомеремдә һәр елны бер мәртәбә туган авылга кайтам. Чөнки анда минем әтиәм җирләнгән, туганнарым җирләнгән, аларга барып шул зиратта дуга кылам. Bu benim isterken özüm neden түгел. Теләмиш шуны эшләмәсәм нәрсәләр миңа җитмәгән тиесле бар. Әсхәр Шакиров 1940 елның 22 февралендә Азнакай районы Яңа Ташлыяр авылында дөньяга килә. Күрше Буралы авылында 7 еллык Шалпыда урта мәктәпне тәмамлагач, авылдашы Нәҗибә Ихсанова белән бергә Казанга укырга керергә киләләр алар. Шул елны татар артистларын әзерләү өчен Мәскәү каласының Щепкин исемендәге югары театр училищесына студентлар җыялар. Мәскәүдә укыгансыз, үзегез барып, шунда Нәҗиб апа белән әле ул вакытта кем шулай эшли ала? Мәскәүгә барып, җыяу барып, укып кайтканнар. Россиянең, Татарстанның халык артисты, шулай инде үзебезнең Тукай премиясе лауреаты, Азнакайыбызның почетлы гражданины хөрмәтле Әсхәр абыйның китабын тәкъдим итәбез барыбызга да. Күрәйин Әсхәр абый, бик зур рәхмәт. Иң беренче менә Азнакайдан башлагансыз. Иң беренче ул китапны әле бер кеше дә күрмәдем. 20 иле авылдан чыгып, тормышның төрле авырлыкларын үтү, максатчанлык, үҗәтлек Әсхәр Шакировны чын халык артисты итеп таныткандыр да. Без инде бүген менә барыбыз җыелып Әсхәр Шакировның китап тәкъдим итү кичәсенә килдек. Һәм инде бу кичәдән бик күп илһам алып, аның иҗаты белән якынрак танышып
кайтырбыз дип ышанып калам. Басмада үткен гасыр һәм бүгенге көн театр артистлары турында истәлекләр тупланган. Яшь буынны нәкъ менә сезнең китапларыгыз аша тәрбияләргә сүз бирәбез диделәр чарада катнашучы укытучылар. Там проекты белән таныштык. Бу там проектының асылы нәрсәдә? Биредә татар дөньясына билгеле шәхесләрнең уйлары, фикерләре, аларның иҗатлары, аларның татар дөньясында тоткан урыннары һәм аларның уй фикерләре аша яшь буынны тәрбияләү. Менә шушы проектның иң беренче шәхесен алар сайлап алганнар безнең якташыбыз Әсхат Абый Шакировны. Әлеге китап Казанның Рухият нәшрият йортында 1000 дәнә белән нәшр ителә. 288 битлек бу китап 3 бүлектән тора. Очрашу барышында әлеге китап буенча фикер алышынды. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. 8 июльдә шәһәр паркында гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне узачак. Бәйрәм программасында мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләрен тапшыру, өйләнешкәннәренә 15, 25, 50, 55 ел тулган парларны тәбрикләү. Гаиләләр өчен мастер-класслар, спорт чаралары, картиналар аукционы, Курчак театры оештырылачак. Бәйрәм 15 сәгатьтә башлана. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.